Мин хәзер сөйләп бетерим әле. Бер вакыт менә шулай. Бу инде вакытын тиге әйтеп булмый. Аклы каралы телевизорлар кергән вакыт. Әйме, әле телевизорлар юк. Шушы тиге әле анда тиге тарелкалар, ниләр, радиолар. Алар да модада әле. Шуннан соң безнең Дуай Ратлы ике туган баласы инде Мәсхүт алып кайта. Шәһәмирза абзенең малае телевизор алып кайта. Телевизор алып кайта, Шәһәмирза абзе гомеренә бер авызына тәмәк калмаган кеше, гомеренә бер грамм арак кичмәгән кеше. Шундый була бит шундый кешеләр. Менә шуннан соң нимында Мәсхүт инде малае телевизорны ни рәтле тикле әйтә, болай әйтә. Шәһәмирза абзе инде да намазды кысты да шунда сәкедә утыра. Ярар, нәрсәгә кирәк инде мондый нәрсәләр безгә? Ник алып кайттың инде мондый әйберне? Кит моннан! Кире инде бер, билла, күп мәтра. Кызым тукташ алам әле мишәт итәсең бит. Күп мәтра, караны. Мишәт итәсең, шолама. Ни? Аздырма баланы. Шуннан соң ни? Күп ни? Шуннан соң күп мәтра, мен Мәсхүт әйтәм, менә шуның хәле тора. Субханалла, шушы хәлне акчага шушында нәрсә алып кайттың бит. Нәрсәгә кирәк бу? Урыс әйбере. Шуннан соң хәзер Мәсхүт Бурғалы бит, Шәһәмирза абзый бит бу. Шуннан бурхалый бурга төбдә рәхим кылып чит. Шай Мирза, Шай Мирза. Туган ягым, шуннан соң Шәһәм Мирза абзый сәкедән тәгәрәп тә төшә тегендә. Шуннан аңына килә дә безгә йөгерә. Миндә без минем әти дә Мирзаҗан, ә ул Шәһәм Мирза. Амас хутты бер нәмәр сап кайтты. Ашып тиҗи бергән ике тора акырга тотынды. Шәй Мирза, Шәй Мирза дип. Дөнья бетте дип торам дип әйтә ди. Булган хәл. Булган хәл не дишә китте бу трасса. Ә ул телевизор. Телевизор дип яра, штабы телевизор килеп чыккач, ну күп кешегә шундый менә шок булган бит. Әйе, әйе, шундый. Безнең авылда шундый мактан чыгарак кеше инде. Аның моның малае инде Якуб абый. Малае моның Уйлян шәһәренә килебез, я Уйлян бит якын. 70 шакырмына. Барып урнаша, врач бу, тиш куя, тишни те, аңар да акча бар ул кешеләрдә, алтынчы куйчыларда кооперативный квартира ала бу. Телевизор алып куя инде бер хуттан. Ну, кредит алган нәрсә бу. Ну, авылда ул вакытта телевизор юк, диярбез. Хәзер кайталар инде болар, тегенигә барабыз, на Василий кебек нәрсә, кайталар бу мактана инде. Утырада хаман шул дигән. Нига телевизор турнасы дигән. Халык бит белми күрмәгән ул телевизор нәрсә икәнен. Нәрсә соң ул телевизор, нәрсә бу телевизор? Менә малай минем малай телевизор алган. О, аның ул мәк квартир белән малай телевизор алган. Ну нәрсә соң? Менә ничек дип әйтим мин аны? А ул вакытта 14 кабер мучая булып кириш. Мучалардан 14 кабер генә дигән. Чиратла белеп кириш. Менә кем? Менә күрше апакалар мучасы хәл дип әйтәләр, апак фулар инде. Апакалар мучасы хәл телевизорлар дип әйтәләр. Шулхан зур телевизор алган. Нигезе кенә мунча ягыра бара икән шуларга. Сиятлар җиткән буларны. Әтик апа күрән ябиләр чыкканда, теге телевизорны жақта кер дип әйтәләр.